Исәмісіз эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Без бүген Татарстанның иң зур дәүләти бәйрәме республика көнен билгеләп үтәбез. Моннан нәкъ 32 ел элек 1990 елның 30 августында дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Республика көненең иң матур мизгелләрен алдагы ярты сәгатьтә күрсәтербез. Республика көне уңайыннан президент Рөстәм Миңнеханов Татарстан халкына мөрәҗәгать итте. Татарстан төрле халык һәм дин вәкилләре дус яши торган зур гаилә. Бу бәйрәм туган җиребезгә карата ярату хисен тагын да көчәйтә, безне берләштерә. Без дөньяны фашизмнан азат иткән данлыклы җиңүчеләрнең каһарманлыгы белән хаклы төстә горурланабыз. Донбасста яшәүчеләрне яклауга һәм тыныч тормыш урнаштыруга юнәлтелгән чараларны хуплыйбыз. Халкыбызның хезмәт нәтиҗәсендә президент Владимир Путин булышлыгы белән республикабыз үсә бара, икътисади күрсәткечләр буенча илнең алдынгы төбәкләре арасында тотрыклы урын били. Милләтләр һәм диннәр арасындагы тынычлыкны саклау һәм ныгыту һәрчак игътибар үзәгендә. Мәдәниятләр, диннәр төрлелеге, бәхәссез өстенлекләребезнең берсе. Республикабыз алгарышы урта хезмәтебез, алдагы көннәргә ышанычыбыз нигезе. Без Татарстанны иң гүзәл җир итәргә һәм шулай ук киләчәк буыннарга тапшырырга омтылабыз диелә президент котлавында. Бүген Казан үзәгендә Татарстан татар халык җырларын һәм татар композиторлары әсәрләрен иң оста башкаручы җырчыларның берсе Рәшит Вахаповка һәйкәл ачылды. Ул безгә Кара Урман, Галия Бану, Зөлейха, Рәйхан җырларын башкаруы белән яхшы таныш. Казанда Рәшит Вахапов исемендәге урамда бар яшь һәм сәләтле егет-кызларны табып, сәхнәгә чыгарга аның исемендәге фонд ярдәм итә фестивальдә уздырыла. Бүген ачылган һәйкәл аның истәлеген саклауда гына түгел, танылган милләттәшләребез исемен танытуда тагын бер бизәк булачак. Җырмың бәйрәменнән Рания Абдрахманова. Әлфия, Рәйхан, Галия Бану, Зөлейха, Гөлҗамал. Ул кайсы гына татар кызына җырларын багышламаган. Бүген иртәдән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе бакчасында Рәшит Вахапов җырлары яңгырый. Буйсын, туры караш, дулкынланып торган чәчләр. Рәшит Вахаповның сәхнә образын сынлы сәнгать осталары нәкъ менә шундый итеп күз алдына китергән һәм шундый итеп тормышка ашырганда. Җырчының көчле тавышы, тамашачының күңелләренә үтеп керә торган тирән мәгънәле җырлары татар милли музыкасы мирасының алтын фонды санала. Һәйкәлнең монда куелуы юктан түгел. Рәшит Вахапов филармониядә иҗат юлын башлый. Бөек Ватан сугышы елларында моннан гастрольләргә йөри. Ул милли вокал, концерт сәнгатенә нигез салучыларның берсе булып санала. Көнне бик матур вакыйгалар белән башлыйбыз. Менә безнең күренекле татар җегете шәхес Рәшит Вахаповка һәйкәл ачабыз. Һәммәгезгә дә зур рәхмәтләр килгәнегез өчен. Һәм шушы бик җырчының тарихын белеп, монда безгә бергә җыелырга, килергә урын булды. Рәшит Вахапов тумышы белән Түбән Новгород өлкәсеннән туган ягында аңа һәйкәл бар инде. Артистны җырчы буларак таныткан Татарстан халкына өлкә губернаторы исеменнән рәхмәт сүзләр алып килгәннәр. Ил мәдәнияте үсешенә керткән өлешегез өчен зур рәхмәт сезгә. Рәшит Вахапов безнең өчен дә әһәмиятле кеше. Ул Түбән Новгород һәм Татарстанның дуслыгы билгесе. Без күршеләр генә түгел, без тарихи яктан бәйле төбәкләр. Тантанага Рәшит Вахаповның нәсел дәвамчылары абыйсының оныгы килгән. Туганын шәхсән күрмәсә дә, гаиләдә аның турында хатирәләр кадерләп саклана ди ул. Минем әтием Надир аны еш күргән, кунаклы йөри булган. Туган авылларына, туган якларына ачык күңелле, бик күңелгә җиңел кеше дип әйтәләр. Татарстанда 20 ел Рәшит Вахапов исемендәге Татар җыры фестивале бар. Конкурс күп санлы яшь артистларны халыкка танытты. Язмалары бик күп. Шул язмалар аша без бүгенге көнне тыңлап, үзебезгә өйрәнеп, үзебезгә җырлар алып, киләсе буыннарга да дәвам иттереп тапшырабыз. Аның җырларын тыңлый, шул ук менә бүген Рамай җырны бүген халык җырын тыңлап, үрнәк алдым дип әйтәсем килә. Һәм инде минем өчен бик зур горурлык. Безнең татар милләтендә шундый зур шәхесләр бар икән дип шатланып куям дип әйтәсем килә. Бүгенге һәйкәл ачылу бу Рәшит Вахаповның зурлыгы түгел. Бу гомумән татар җырын, татар җыр сәнгатен, татар җырчыларын, милли мәдәниятебезне зурлау һәм улылау. СССР чорында Рәшит Вахапов гастрольләрдә булмаган төбәк калмый. Көтеп алалар, яратып тыңлыйлар.
Миңа 7 яшь вакытта Рашид Вахап үзенең баянчылары белән бергә безнең авылга концерт куярга килде. Алар авылларда кунып йөргән иде, кешеләр өйләрендә, һәм алар безнең өйдә кунарга булдылар. Һәм алар безнең өйдә кич белән әнкәй пешергән бәлешне ашап, кич белән әнкәй өчен тагын бер махсус концерт куеп, шул хәтле бер җанлы әңгәмә оештырганнар иде. Җырлары халык күңелендә яшәсә, бүген республикадагы бердән-бер һәйкәле бакчаның күрке булды. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Казанның Мәүлит форумындагы 7 йорт ишек алды яңартылды. Ул президент программасы нигезендә төзекләндерелә. Бирдә хәзер рәхәтләнеп гаилә белән ял итү өчен барлык шартлары булган җәмәгать урыны барлыкка килде. Өстәвенә шәһәрдәге иң зур китапханәләрнең берсе Сандугач тамында урнашкан. Казан халкын котларга республика җитәкчелеге дә килгән иде. Тулырак Рүзәл Шарипов. Мәүлит форумындагы ишек алдында бүген халык айруча күп. Бирдә төзекләндерүдән соң ишек алды ачыла. Шул уңайдан барлык күршеләр бергә җыелып зур бәйрәм оештыра. Чарага Рөстәм Миңнеханов, Ирек Фәйзуллин һәм Илсур Метшин да килде. Эшләр безнең ишек алды программасы буенча алып барылган. Спорт мәйданчыклары, махсус сәхнә һәм шахмат уйнар өчен өстәлләр урнаштырылган. 70 машина сыйдырышлы парковка да барлыкка килгән. Сездән белән бергә шатланабыз. Менә бу ишек алды чын монда рәхәтләнеп ял итәргә була, күрешергә була. Әлбәттә, бу программа безнең республика буенча бара. Без 5 ел эчендә бу программаны республикада җиңеп чыгарга тиеш. Әлбәттә, менә безнең күп кенә эшләр эшләнә шәһәр буенча. Менә бу ишек алларында эшләп чыкса, яшәргә тагын да матуррак була. Гигантские вот эти задачи, они Безнең зур максатларыбыз бары тик халык ярдәмендә генә тормышка ашырыла. Әйтик, быел 10 миллионнан артык кеше үз ишегалларын төзекләндерер өчен тавыш бирде. Хәзер алар да мондый зур үзгәрешләрне көтә. Я бываю в Казани ежегодно. Мин Казанда еш булам. Ул елдан-ел матурая, биредә яхшы якка үзгәрешләр бик күп. Илнең алдынгы шәһәрләре исемлегенә кируе дә шуны дәлилли. Әлбәттә, ил хакимияте, федераль органнар ярдәм итеп тора, ләкин сезнең кебек тырыш төбәк җитәкчеләреннән башка алга китеш бу кадәр үк булмас иде. Шәһәр җитәкчелеге фикеренчә, ишек алдын төзекләндерүдә халык үзе дә бик актив катнашкан. много встречались, много обсуждали с вами, каким должен быть двор. Сезнең белән очрашып, ишек алдыгыз нинди булырга тиешлеге хакында бик күп сөйләштек. Активлыгыгыз, таләпчән булуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әлеге яшь имәннәрне саклап калып, ишек алдында кечкенә парк булдыру халыкның төп теләге була. Һәм төзекләндерү вакытында моңа аерым игътибар биргәннәр. Хәзер биредә тактадан ясалган менә мондый юллар, эскәмияләр бар. Һәм барысы да монда яшәүче 2000-дән артык халыкның яшәешен уңайлы итәр өчен. Монда әбиләргә дә утырырга менә урыннар булды. Балаларга да уйнарга бик матур площадкалар ясадылар. Әлеге ишек алды янәшәсендә Сандугач китапханәсе урнашкан. Быел аны да төзекләндерүдән соң ачалар. Бу шәһәрдә яңа стандартлар буенча ясалган икенче китапханә. Биредә китапларны автоматлаштырылган хезмәтләр аша алып була. Әдәби музыкаль кичәләр уздыру өчен концерт залы да бар. Бу яңа бинаның төп үзенчәлекләре. Йыракка китсен даның, илем, Татарстаным. Китапханәнең исеме дә гади генә түгел. Гөлшат Зайнашевның Китмә Сандугач җырына багышланган. Проводили опрос среди населения, да, в свое время. Чье творчество хотели бы изучать. И все вместе ответили, что они хотят Гульшат Зайнашева, поэтесса наша Гульшат Зайнашева. Именно она Харамзада Тугра, это персональная Тугра Тукая и самая известная песня Гульшат Зайнашева Китмә Сандугач. Бер елга якын ремонт булды. Ремонттан соң искиткеч матурлык. Сандугач китапханәсенә елына якынча 5000 кеше йөргән. Хәзер бирегә килеп китап укучылар саны тагын да артыр дип ышана шәһәр җитәкчелеге. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген башкалада яңа IT паркта ачылды. Цифрлаштыру елында республика көнендә кулланылышка тапшырылган иң зур бина. Ул милләттәшебез уйлап табучы Бәшир Рәмиев исеме белән аталган. Ачылыш тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов, Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин катнаштылар. IT паркта 3000 кешегә эш урынында булдырылачак. Мондагы мөмкинлекләр илдәге IT үсешенә этәргеч биргә тиеш. 3, 2, 1. Бу мөгаен цифрлаштыру елының иң зур проектыдыр. Ярты ел эчендә төзелгән IT парк. Республикада 3-нче, Казанда 2-нчесе. Ул Башкала үзәгендә Кобан буенда урнашкан. Уверен, что новый IT-парк даст серьезный толчок развитию цифровых технологий нашей республики. Даст очень хорошие
привлекательные рабочие места для нашей молодежи и талантливой молодежи, которая будут стремиться попасть в нашу столицу Казань. Как всегда в Республике Татарстан 30 августа. Республикада 30 августта һәр вакытта мөһим объектлар ачыла. Мин горурланам, үзем дә шундый чараларда күп катнаштым. Шундый нәтиҗәле эшләре өчен проект ясаучылар, заказчылар, төзүчеләргә рәхмәт. В открытии объектов республики. IT-паркка күренекле татар галиме Бәшир Рәмиев исеме бирелде. Ул безнең илдә 1948 елда беренче электрон исәпләү машинасын уйлап табучыларның берсе. Бина ачылышына аның туганы килгән иде. Мне оказана великая честь участвовать в знаковом событии. IT-парк ачылышы кебек мөһим вакыйгада катнашу минем өчен зур дәрәҗә. Бәшир Рәмиев үзе зур галим, уйлап табучы, әле танылган татар шагыйре, эшмәкәре, дәртмәннең оныгы да. Алар барысы да тумышы белән татар җиреннән. Алга Татарстан, алга Казан. Алга Татарстан, алга Казан. Яңа IT-парк 47 мең квадрат метр мәйданны били элеккесеннән 1,5 тапкырга зуррак. Монда бизнес-инкубатор, цифрлы китапханә, конференция заллары, 3нче каттан резидентлар өчен офислар башлана. Беренче катта спорт залы, сатучысы скибет, ресторан, кафелар, шулай ук балалар өчен технопарк. Монда сабыйлар да үз виртуаль дөньясын булдыра ала. Киберспорт буенча арена да бар. Каша минем путь башланды, бу әйберләр булмады, к сожалению. Хәзер монда күп компьютерлар бар, хәзер монда кешеләр утыралар, хәзер монда бик матур урын монда. Бүген республикада IT тармакта 3000-га якын оешма 40 мең кеше эшли. Янәшәдәге 2 IT парк якындагы бизнес үзәкләрендә кертеп, монда IT квартал барлыкка килә. Меңгелык паркында цифрлы технологиялар буенча гаилә фестивале узды. Оештыручылар күргәзмә, робототехника казанышлары, цифрлы сәнәгать мөмкинлекләрен күрсәтә. Мы должны понимать, даже вот взрослые люди, как мы должны уметь пользоваться всеми цифровыми технологиями. Но наша молодежь, она очень продвинута. Даже здесь мы получили очень хороший ликбез, какие возможности, что это есть. Мәгариф, сәнәгать, икътисад һәм медиа өлкәдә яңа эшләнмәләр тәкъдим ителә. Менә күршеләр өчен социаль шелтер булдырганнар. Социальная сеть для соседей. Ул кеше эшмәкәрлекне үстерү өчен кулайтыра, коммуналь тармак хезмәтләре барысы да бер тәрәзәдә. Электрон формада милекчеләр җыенын үткәреп була. Яшәүчеләр кайда булса да үз тавышын бирә ала. Инструмент проведения общих собраний собственников в электронной форме. Монда бөтен кеше кичкеләрдән башлап улыга хәтле үзенең куллары белән тотып карарга мөмкин, үзенең күзләре белән карарга мөмкин. Атмосферасы шундый бик шәп. Бөтенсе кызык, бөтенсе әйбәт. Килеп үзегез карагыз име? Һәм үз күзләре белән күргәч бүтәнчә күренә ул. Президент яшь белгечләргә Бәшир Рәмиев эшен дәвам итүләрен теләде. Бүген ачылган IT-парк һәм мондагы шартлар Казанда 2024 елда узачак киләчәк уеннарына әзерләнү һәм уздыру урынында булачак. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Башкала үзәгендә бүген Уйнагыз гармоннар фестивале гөрләде. Ул республика көненең күркәм традициясе. Татарстанның иң уста гармончылары башта сәхнәне гөрләтә, аннары шәһәр урамнарын әйләнә. Талянга кушылып, халык җырларын, милли моңнарыбызны яңгыратып, Казан кирмәненә кадәр бардылар. Уйнагыз гармоннар фестивале милли көйләребез иң күп яңгыраган бәйрәм. Шуңа да ел саен монда милләттәшләребез мәйдан тутырып килә. Bütün нәрсәне онытып, шул җырларны тыңлыйсың, аларга кушылып җырлыйсың. Bütün кайгыларын оныттылар. Татар халкының матур шушы көйләрен ишетергә дип бергәләшеп елда шушында очрашабыз. Бу фестиваль иң оста гармончыларның очрашу урыны. Халык көйләрен күмәкләшеп уйныйлар. Алар кайдан гына килмәгән. Санкт-Петербург, Төмән, хәтта Белоруссиядән да. Бу түгәрәк уен Гомумроссия татар фольклоры фестивале катнашучылары. 300 гармончы башкала урамнарын урый. Камал театрыннан алып Бауман урамы аша Казан кирмәненә кадәр юлны җырлап узалар. Бүген гармончылар парадын шушы ынтылып барган традицияләребезне искә төшерә һәм республика көненең милли бизәге булып тора. Күпме кеше тукта, барлык эшләрне ташлап, күпме халык җыелган Казаннан. Инде һәрберсе шулай итеп үзләре гармонны яраткан, безгә дә бик күңелле. Киләсе елга да катнашырга да хыялланам, Алла берсә исән сау булсак. Бу шын мәгънәсендә милләтне күтәрә торган бер чара. Гармончылар парадына меңләгән кеше кушыла, тукталыш ясап, бер биеп тә алалар. Бик күңелле, бик рәхәт, тагын бер тапкыр
тапкыр татарлар, бөтенебез бергә очраштык. Рәхмәт. Казаныбыз матур, бәхетле картлыкта яшибез, шатлык безгә, бик зур шатлык. Гармунчылар йөрешен быел икенче тапкыр Татарстанның ат казанган артисты Фирдүс Тямаев җитәкли. Бу икесini аңлатып булмый. Бу бәясез, монарга бәя юк. Илнең иң оста гармунчылары һәм җырның сөючеләр Казан кирмәненә кадәр барып җитте. Монда бәйрәм кичкә кадәр гөрләде. Фирүзә Мәҗитова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Татарча рок, фьюжн, электрон музыка, яңа форматлы шигърият бәйрәме, татарча фильмнары быел Таткүл Фест фестивале яңа урында үтә. Татарстан Милли китапханәсе бүген татар мәдәни үзәгенә үрелде. Ел саен аны карарга президент та килә. Рөстәм Миннехановны балалар каршы алды. Алар яңача яңгыраштагы җырлар әзерләгән. Бергәләп фотога да төшәләр. Соңыннан президент кунаклар өчен әзерләнгән мәйданнарны карап чыкты, халык белән аралаша. Быел татар мәдәни фестиваленең 5нче юбилей елы милли китапханәдә үткәрелә. Чөнки бу яшьләрнең җыелу урыны. Монда һәр вакыт тормыш кайный ди оештыручылар. Тәкъдим китапхана белән бештәргә, белмим ничек булыр, чөнки китапхана бит инде тыныч урын. Ләкин минемчә монда бар шундый файдасы, монда бик компакт бер урында инде. Минем өчен таbii зур шатлык, әле заманча татар музыкага мондый урын күбрәк урын бирәләр, чөнки ул бик мөһим безнең өчен. Татар теле өчен бик мөһим. Акбуры төркеме инде 10 ел фолк-металл жанраша татар моңнарын халыкка җиткерә. Бүген дә алар 10тәдән артык җыр башкарды. Халык җырлары менә мондый стильдә әйтим инде, юнәлештә күбрәк кабул ителә яшьләр белән. Әйбәтрәк кабул ителә. Сагынып килдек инде без монда, бик көттек. Аңлыйлар, тыңлыйлар, алар безнең белән җырлыйлар, бик тәҗрибәләр шунда. Монысы инде 360 градус форматындагы кече сәхнә күргәнебезчә, биредә җырчыларны һәр яктан карап була. Бүген биредә рэп, поп музыка кебек стильдәге җырлар башкарылачак. Шулай ук тамак белән җырлаучы Чалама триосы чыгышы да көтелә. Яшьләргә татар җырларын төрле стильдә тыңлау ошый, һәр төркемне алкышлар белән каршылыйлар. Бу фестиваль аларны берләштерә. Татарча бит инде безнең яраткан рок, вообще бүтән направление. Минем өчен яшьләр өчен самый үзе. Тимур Ямалов, Сабина Кучаева, Лилия Сабитова, Бәйрәм төнгә кадәр дәвам итәчәк. Башкала халкы һәм килгән кунакларга Казан тарихы һәм легендаларга нигезләнгән мультимедияле шоу да әзерләгәннәр. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Камал театры каршындагы мәйданда безнең заман фестивале лауреатлары һәм җиңүчеләре катнашында зур бәйрәм концерты гөрләде. Монда республиканың яшь һәм талантлы эшче яшьләре чыгыш ясады. Алар Татарстанның төрле сәнәгать оешмалары һәм предприятиеләрендә хезмәт куеп, аның үсешенә зур өлеш кертүчеләр. Быел 11 районнан килгән 16 оешма вәкиле үз осталыкларын да күрсәтте. Bizning ishchilar alarning ikkinchi nishikdir munosabat ishga alar tege urishayotgancha komandность degan bir oshlar alar nishikdir aldan men aytadim endi biz ularni tege kuchlab sahnaga chiqaradiq deb bu kunda ularni sahnadan quvib tushirib bo'lmaydi. Bizning zamon qizlari, yigitlari, ular xizmatda da, jirda da o'zlarini sinatmıylar. Shunday matur etib ishlilар, matur etib oilalar qurib, matur ko'rsatkishlar bilan yashaylar ham sizga da ko'ngil ko'tarinkiligi bo'lak etib chiqishlar yasaylar. Казан Кремлендә бүген һөнәр фестивале үтте. Монда рәсем ясау, агач эшкәртү, балчыктан сыннар әвәләү өчен мәйданчыклар да ясаганнар. Безнең нәни хезмәттәшләребез Шаян ТВ телеканалы республика көне уңайыннан Кремльдә бию буенча флешмоб оештырган. Каналның алып баручылары үзләренең яшь тамашачылары белән татарча биергә өйрәнәләр. Һәр катнашучының битенә милли бизәк төшерделәр. Безнең бүгенге чарада катнашуыбыз ул үзенә күрә бер бүләк, барлык балаларга, җыелган кунакларга әлеге бүләкләрне biz бирергә бик яратабыз. Мин бийдем, рисовать әйттем.
писательді. Балаларға зур дәу бәйрам ясағаннар бізге бик ошый, балаларыбыз күңел аша. Шәһәр үзәгендә бәйрәм чаралары дәвам итә. Бу минутларда Игенчеләр сарайы каршында классик музыка яңгырый. Монда Казан көзе дип аталган халыкара опера фестивале бара. Тамашачылар өчен Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстанның дәүләт симфоник оркестры чыгыш ясый. Фестивальнең махсус кунагы якташыбыз опера җырчысы, Вена дәүләт операсы солисткасы Аида Гарифуллина. Хәзер анда Илгиз Шәкүров эшли. Илгиз, нинди әсәрләрне тыңларга өлгердегез инде? Xayrlı kеш Фәнис, Казан үзәгеннән сәламлибез сезне. Бәйрәм белән сүз уңаеннан без хәзер Игенчеләр сарае янында һәм монда югары сәнгатьне сөючеләр җыелган. Шундый рәхәт һәм ниндидер серле мөхит хөкем сөрә дип әйтер идем мин. Бүген монда Казан көзе дип аталган халыкара опера фестивале бара. Бу инде 30 август республика һәм шәһәр көненең матур бер традициясенә әйләнде һәм ел саен бирегә менә шундый классик музыканы яратучылар җыела. Сүз уңаеннан фестиваль инде быел 12нче тапкыр үткәрелә. Берничә минут элек сәхнәдә бүгенге чараның төп кунагы Вена операсы солисты, танылган якташыбыз, дөнья күләмендә танылган опера җырчысы Аида Гарифуллина җырлады. Ул инде биредә үзенең иң танылган опера әсәрләрен башкара. Хәзерге вакытта сәхнәдә Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстанның дәүләт симфоник оркестры уйный. Мин сезгә әлеге мизгелләрне, эксклюзив кадрларны карап китәргә тәкъдим итәм. Репертуарга килгәндә ул бүген бик бай, биредә классик әсәрләрне дә ул инде Пучини, Шуберт әсәрләрендә шулай ук Чайковскийны да ишетергә була. Һәм әлбәттә инде аерым игътибарга татар композиторлары лаек. Бүген биредә Салих Сайдашев, Резида Ахиярова, Эльмир Низамов кебек танылган композиторларның әсәрләрен ишетергә мөмкин. Әйтеп китүемчә, аларны Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстанның дәүләт симфоник оркестры башкара. Беләсезме, опера бит инде ул шундый серле музыка, шулай бит аны бер тыңласаң аерылып булмый. Ә инде ачык һавада тыңлау аеруча рәхәт һәм шуңа күрә тамашачылар да рәхәтләнеп классик музыка белән хозурлана. Табигать һава торышы да моның өчен бүген бик уңайлы. Эсселек инде сүрелде һәм әлегә салкында түгел. Фәнис, без әлегә эшебезне монда дәвам итәбез, классик музыканы тыңлаячакбыз. Ә инде сүзне әлегә сезгә бирәм, тагын бер тапкыр бәйрәм белән. Рәхмәт, Илгиз. Турдан-туры элемтәдә минем хезмәттәшем Илгиз Шәкүров иде. Татарстан җире нефткә, урман суларга гына түгел, тырыш кешеләргә дә бай. Республиканың туфрагы ул яктан да уңдырышлы. Әйтик, дөньяда яңа туган балаларның бары тик 2% гына игезәкләр булса, Татарстанда авыллардагы һәр нәселдә диярлек игезәкләр бар. Шундыйларның берсе Биектау яклары. Дубиас игезәкләре белән Рания Абдрахманова аралашып кайтты. Аслан белән Аланга 7 яшь, быел 1нче сыйныфка баралар. Туганда икесе ике төрле авырлыкта була. Алар бер-берсенә иптәш. Йөзләре охшаш булса да, характерлары төрле ди әниләре. Берсе тынычрак, икенчесе шук. Урамда уйнарга яратам. Урамда яратасыз. Нәрсәләр уйныйсыз урамда? Игралар. Егетләр, урамда сезне дусларыгыз бутыймы? Бутыйлар, әйтәм алам, анысы Аслан. Диктатор бутадылар. Шулаймы? Просто улдымы Аслан. Аслан ул син. Гөлназ балаларның игезәк булуын белгәч, башта куркып кала. Аннары әнисен исенә төшерә, чөнки үзе дә игезәк сыңары. Без малай кыз, минем ирем ягыннан тоже игезәкләр бар. Аның абысының кызының 2 малай игезәкләр. Магжизайны. Дубиас мәктәбендә 4 пар игезәк укыйм. Менә тагын икесе Залина белән Айдина Хисмәтуллиналар. 5 минут аерма белән туганнар. Кызларга хәзер 16 яшь. Уртак кызыксынулардан. Музыка, йорт хайваннары уку, гомумән алганда кызлар икесе дә ике төрле. Айдина тынычлык яратса, Залина парашюттан сикерү яклы. Күбрәк шул рәсем ясарга яратам инде. Крючок белән бәйли беләм. Мин күбрәк шул естественные науки яратам, шул биология, географияларны. Обыжы технологиядан мин токарный станокларда эшлим. Кызлар белән утырасы килми. Бу якларда игезәкләрнең күплеге күз алдында. Бер урамда игезәк сыңырлар булган 3 яр йорт бар. Мин игезәк сыңарның исеме Камил. Бу Камилар безнең Камил
Ақсыл битле, мен қара битле. Бұлай битке шаған. Шыннан да біздің түбәктә игезәкләр бик күп икән. Өлкән яшьтәге абый апайларыбыз да бар. Әйтеп үтсәк, Шамил абый, Камил абыйлар, алар инде 65 яшьтән авышканнар. Наил апа белән Шамил абый, алар тоже инде 50-дән авышкан яшьтәгеләр. Шуннан соң инде тагын әйтеп китәм, Филсин апа, Гөлсин апа 60 яшьлекләр. Татарстанда игезәкләр иң күп туучы җирлекләрдән Биектау, Мамадыш, Буа һәм Азнакай якларын атыйлар. Күпләр бер әнидән бер-берсенә 2 тамчы су кебек охшаш балалар тууын мөгъҗизага тиңли. Галимнәр әлбәттә моны үзләренчә аңлата, ә менә җирле халыкның фикере башка. Алар бу якларда игезәкләр күп булуны шишмәләргә бәйли. Кем белә, мөгъҗиза бәлки бер йотым судан башланадыр да. Биектау районыннан Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Нинди бәйрәм ат чабышларыннан башка булсын инде. Бүген дә Казан ипподромында зур бәйрәм узды. Иң зур бүләк Татарстан президенты кубогы. Бу чабышта җиңәчәк ат хуҗасы 3 миллион сум премия ала. Аның өчен 12 җайда һәм чабышка көч сынашты. Дәрәҗәле бүләк үзебезгә калдымы, чит төбәккә китмәдеме? Моны Инзилә Хусаинова җиткерер. Казан ипподромы бүген атлар тоягы тавышыннан гына түгел, башкала халкы һәм килгән кунакларның шаугыр килеп бәйрәм итүеннән дә яңгырап тора. Аларны кунак итү өчен 4000 кешегә җитәрлек шурпа, пылау әзерләнгән, 300 литрлы самоварда чәй кайнаталар. Татар халкы гомер-гомергә ат яраткан. Бу ат ярышларын карап, алар өчен шатланып, төшеп калганнар өчен киенеп үтерәбез. Bizim авылда туыбыз кеш, ул атлар bizim горурлык булып тора. Һәр вакытта машина алмады, без һәр вакытта ат белән йөрдек. Именно атлар шундый менә матур итеп чабалар балалар. Аларны карарга яратам. Милли ашсулардан Рөстәм Миңнеханов та авыз итте. Алар күргәзмәне Марат Әхмәтов белән бергә карадылар. Кемдер атта йөри, балалар өчен уеннар оештыралар, ләкин иң кызыгы атлар чабышлары белән башлана. Биредә исә барысы да көтеп алган һәм иң мөһим дип саналган чабышларның берсе уза республикадан гына түгел, бөтен Россиядән иң оста җайдаклар һәм иң җитез чабышкылар Татарстан президенты бүләге өчен көч сынаша. Аның күләме 3 миллион сум. Доминик Стар, Князь Юсупов, Акбуз ат-стар, әлеге атлар ярышта иң көчлеләре саналалар. Барысы да Татарстанныкылар. Көндәшләре Оренбург, Самара, Волгоград, Чиләбе һәм Свердлов өлкәләреннән 2 чакрым 400 метр араны безнең республикадан Акбузар стар кушаматлы ат тизрәк узды. Ул Татнефтьнеке. Эмоции, это эйфория. Бу бик зур дәрәҗә, атка үземә ышанган кебек ышандым. Юкка булмаган. Ул үзен иң көчлесе һәм иң җитезе икәнен исбатлады. Очень жеребец достойный, я верил в него. Бүген ипподромда 18 чабыш узды. Казан ипподромы кубогы, нефтчеләр көне уңаеннан аерым чабыш, Татарстан горурлыгы премиясе һәм башкалар. Аларның премия фонды 7 миллион сумнан артып китте. Инзилә Хусаинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бүгенгә үз эшен тәмамлый. Бәйрәм белән сезне, кадерлеләрем.